Тапшыруның алдагы кытлау сәламен біз Николаевка эшчеләр поселогына юллыйбыз. Бүген үзенең матур, юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Юнушева Мөнирә Алиязгар кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан кытлап, кызы Лилия, кияве Султан, оныгы Амира, кызы Галия, кияве Мәсуд, оныгы Алсу, кызы Әлфия, кияве Тәфик, оныгы Арыслан кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Гомер агышын бер нәрсә дә туктата алмый. Ләкин кеше гомерен матур, әһәмиятле эшләре бәяли һәм гомерлеккә калдыра. Безнең газиз кешебез зур Ширекли авылында дөньяга туа. Башлап мәктәп, аннары ылыгаеп җиткәч, әтиебез белән гаилә коралар. Бәхетле кешеләр буларак тормышларын бизәп, кызлары туа. Бүгенге көндә инде әниебез оныкларына сөекле әби булып яши. Дөньяда бар сынауларга да каршы әниебез бик сабыр иде. Хәзер тик балаларына, оныкларына шатлана. Әни кызганычка каршы 2020 елның апрель айы арабыздан әткәйне мәңгелеккә тартып алса да, син ялгыз канат кагып яши башласаң да, бүген син бик бәхетле. Киләчәгең тагы да бәхетле булсын. Син өебезнең нуры, безнең өчен һәрчак улы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, киңәшчебез, ярдәмчебез, аныкларыңа кадерле дәвәни. Тормышыбызга ямь истәп, кайгы хәсрәт күрми, алдагы көннәрендә дә сау сәламәт булып, мул тормышта безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын. Син безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге картайма, иң кадерле якын кешебез. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сиңа гомергә. 65 яшь ул гомерләрнең көзгә агышкан иң тансык, иң куанычлы мәле генә әле. Алда алтын күзләре, аклыкка күмелгән кышлары бар. Алар да үз чиратында бәхет, шатлык, куанычлары белән килсен. Туар таңнарың тыныч, гомерең бәхетле булсын. Син һәр вакыт кешеләргә ярдәмчел, ачык йөзле, кулыңнан килгәнчә ярдәм итәргә тырышасың. Алдагы көнеңдә дә Ходай сине сәламәтлектән аермасын. Безнең кадерле, сөйкемле, матур әниебез булып кал. Туганнарны туган итә белдең, хөрмәт иттең кеше олысын. Сәламәтлек белән тыйып яшә, гаилә учагыңның җылысын. Кыштай моңлы, чәчәктәй саф, болындай киң күңелең. Фәрештәләр саклап йөртсен, әнкәй, озын булсын гомерең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гөлкеләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Хөрмәтле Мөнирә Алиязгаровна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы җыр якыннарыгызның бүләге булып яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Туган көн гомер бәйрәмең, сузды кулларын, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, ява кытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит, үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр. Үткән юлларың, үзең әйбәт булгач менә, бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма.
шаршап күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул